Кәүсәр менә бит инде кыямәт көнендә җәннәттә диек, шундый елга булачак, Кәүсәр исемле. Һәм инде менә хәдисләргә карасам, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, ул ди сөттән дә аграк ди аның төсе, балдан да татлырак, тәмлерәк ди. Шулай бит инде. Һәм шушы елга кырыенда да инде менә ниләр, чүмечләр, күктәге йолдыз кебек шуңхәтлек күп булыр ди. Шушы елга кырыенда тезелеп торырлар ди инде. Һәм нәрсә ди, кем ди бер тапкыр булса да шушы елгадан, шушы Кәүсәр елгасына эчә икән ди, аны бер кайчан да сусау басмаячак. Без беләбез, кыямәт көне шундый дәһшәтле көн булачак ул. Анда кояш шуңхәтлек кешегә якынаячак. Кеше бит инде үз тиресендә тирләп бата башлаячак. Менә уйлап кына карагыз, кояш шуңхәтле якынайсын, әле без менә бу җәй көннәрендә дә теге +30-35 без инде нишләргә белмибез.